Ниһаят безнең айлар буе барган Сабан туе гүзәле 2022 конкурсының җиңүчесе билгеле булды. Һәм ул бүген безнең каршыбызда утыра. Эльвина Шәйхетдинова. Шулай бит. Эльвина, әйдәле, үзең белән якыннанрак таныштырып үтәле безнең укучыларыбызны, Көмеш кыңгырау гәҗитенең яратып укучыларын. Син кайсы яклардан, кайда белем алдың һәм бүгенге көндә кайсы көллияттә укыйсың? Үзең белән кыскача гына таныштырып кит әле. Мен Шәйхетдинова Эльвина Марат кызы булам. Миңа 18 яшь. Тумышым белән Яршалы шәһәреннән булам. 33-нче мәктәпне бетердем. Хәзерге вакытта мин Виктор Денисович Лопаташев исемендәге техник көллиятендә укыйм. 2нче курсны тәмамлыйм. Анда мин логист профессиясын үзләштерәм. Яхшы, Эльвина. Менә шушы Сабан туе гүзәле 2022 бәйгесендә ничек катнашырга булдың гомумән? Катнашырга булды мине бу бәйгедә минем көллияттән җибәрделәр. Мине күргәннәр дә әйтәләр: "Син бик матур, ягымлы татар кызы, син бу бәйгедә катнашырга, үзеңне сынап карарга тиешсең." Мин инде каршы килмәдем. Сайлау этабына килдем, визитка әзерләдем, иҗади номерны мин бирдем инде анда. Финалга үттем сайлау этабыннан соң. Афәрин. Эльвина, минем уйлавымча, әлеге конкурста тышкы яктан матур булу гына җитмидер, шулай бит. Һәм менә син үзең уйлавымча, жюриләрне кайсы ягың белән җәлеп иттең дип уйлыйсың? Әлбәттә инде тышкы матурлык кына булырга тиеш түгел, эчке матурлык та булырга тиеш. Минем уйлавымча, үземнең ягымлы сыйфатларым белән ачык булырга тиеш, татар кызы булырга тиеш, тыйнак. Менә шушы сыйфатлар белән мин жюри әгъзаларына үземә караттым дип уйлыйм. Димәк, син инде кыскача әйтеп тә уздың. Һәм тагын бер кат кабатлар менә безне караучы кызлар, татар кызлары өчен бигрәк тә татар кызы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Тагын бер кат. Татар кызы ачык йөзле, ягымлы, тыйнак булырга тиеш. Татар телен яратырга, үзенең туган җирен яратырга, әти-әнине хөрмәт итәргә тиеш. Менә шундый сыйфатлар аның булырга тиеш дип уйлыйм. Менә без кызлар бит инде һәр вакытта да матур булырга, гүзәл булырга, сылу булырга омтылабыз, шулай бит. Менә шушы сыйфатларны булдыру өчен ничегрәк тырышырга кирәк дип әйтәм соң. Үзеңдә ниндидер көч, ихтыяҗ тияргә кирәктер. Моның белән килешәсеңме син? Моның белән бик тә килешәм. Менә сез әлеге конкурста катнашуда бик озак, бик ныклап әзерләндегез, шулай бит. Менә син санап үтәле, ниндидер бәйгеләр, ниндидер жанрларда менә сезне күбрәк үстерделәр. Менә шуларны санап узале. Сез бик күп белгечләр белән эшләдегез, шулай бит. Без бик күп белгечләр белән бер ай буе эшләдек. Безнең инде бию да булды, вокал да булды, дефиле да булды, сүз остасы белән дә шөгыльләндек без. Яхшы. Менә синең гомумән алганда бу тормышта ниндирәк хоббиларың бар икән? Һәм менә шушы хоббиң синең шушы Сабан туе гүзәле 2022 бәйгесенең җиңүчесе булырга ярдәм итте микән? Әлбәттә ярдәм итте. Мин мәктәптә укыганда бию төркемендә шөгыльләндем. Анда без кызлар белән төрле бәйгеләрдә катнашып, сәхнәдә чыгышлар ясадык. Шуңа күрә мин сәхнәдән куркмыймдыр. Аннары хәзерге вакытта инде мин китаплар укырга яратам, спортзалга йөрим, ашарларга пешерергә бик тә яратам. Димәк, син гади тормышта да чынлап актив кыз инде безнең шулай. Эльвина, менә син иртәгә алып бирсә, Сабан туйда, Яршалының Сабан туенда батырга бүләк тапшырачаксың. Әлеге мизгелләр нинди күз алдыннан уздырдыңмы син? Ничегрәк булыр микән ул? Уздырдым инде. Менә меңәрләгән халык миңа карап тора, төшерәләр мине бөтен яктан. Мин Сабан туе батырын бүләклим. Алла бирсә. Яхшы, Эльвина, без сине чын күңелдән җиңүең белән тәбрик итәбез. Алга таба да шушындый җиңүләрең булып торсын дигән теләктә калабыз, әйеме? Рәхмәт бик зур.